Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Бәйрәмгә килгән газиз кунаклар. Минем кулымда Буа районы, Иске Суксу авылында туып үскән. Бүгенге көндә Мәскәү өлкәсе, Щелково шәһәрендә яшәүче Әлфия Шәмсетдинованың Бер учка сыя дигән дөнья китабы. Һәр язучының, шагыйрьнең үз укучысы бар. Әлфиянең дә үз укучысы табылуына иманыбыз камил. Аның шигырьләрендә туган ягын сагыну, әнисенә, кардәшләренә, иренә, балаларына булган шиксез мәхәббәте ята. Бер учка сыя дигән шигырьләр җыентыгы һәр бер кеше күңеленә хуш килер дип уйлыйм. Тәүге изем калган синдә, тәүге җирем, изге җирем дип башланып китә туган ягы, әнисенә багышланган бүлек. Әйдәгез әле Әлфия ханымның шигырьләренә сүз бирик. Сагыш. 15 яшьтән синнән китеп бардым чит җирләргә, туган авылым. Язмышларым синнән аерса да, мин еш кайтам сине сагынып. Сагынам мин газиз әниемне, дус туганнарымны юксынам. Кара туфрагыңда якын синең, андый җирләр башка юксыман. Кайчан гына кайтып керсәң дә мин, каршы ала газиз туган як. Тик Урамнар никтер бушаганнар, Әйсемдә шаулы балачак. Мәшәкатьсез сабый көннәр минем калган инде ерак-еракта, Күренмиләр хәттә әбиләр дә капка төпләрендә, Такрыкта ни күренми шаян балачага, Тыптын калган безнең урамнар, Йылға буйларында уйнап үстек, Ятим хәзер безнең ул таулар. Безнең урам шундый матур иде, Йылға асты ям-яшыл чирәм, Кайткан сайын үзәгем үзелә, Пошаманға төшәм, Анда ләм. Суы киткән инде нишләрнең, Су кермиләр анда булалар, Хәтеремдә горур, матур булып үссәйде бөдерә зур таллар. Ул заманда авыл башка иде. Кышын чаңгы, чанада шудык, әҗәйләрен көндез кырда эшләп, кишен җырлар-җырлап утырдык. Үткәннәргә кайтып булмаса да, Иң зур бәхет сиңа кайтуым. Туганнар һәм дуслар белән бергә үткәрергә авыл сабан туен. Гафу ит син безне, туган авылым. Без бит сине ташлап киткән без. Заманалар шунды булгангамы, бәхет эзләгән без. Читтән. Бәхетеңне тапсаң, аннан ләззәт алсаң, барысы да әни теләге. Балам бәгърем диеп, йокысыз төннәрдә аның сиңа саулык теләве. Яшәү дәврендә данга син ирешсәң, әгәр кешеләргә шатлык син өләшсәң, әгәр инде җирдә синең изең калса, Болар барысы да әниеңнең күкрәк сөтеннән. Ак күбәләкләрдәй җиргә карлар яуса, Битләреңне назлап язгы тамчы тамса, Барысы да әни җылысы. Дыгаларым кабул булсын диеп сорый, Әниләрнең изге сулышы. Шуны белсәк, җаныбыз зар елый, кайгы хәсрәт килсә. Инде сабыр итеп, кайгыларны җиңсәк, тынычлана жанда
Эх, шуны белсәк. Җаныбыз җыр-җырлый, шатлык хисе килсә, шатлыкта да кеше сабыр була белсә, тынычлана җанда. Эх, шуны белсәк. Җанга иң зур бәйрәм уңышка ирешсәк, анда да без сабыр, тыйнак була белсәк, тынычлана җанда. Эх, шуны белсәк. Җанны тәрбияләп, нәфесне без җиңсәк, һәр даим, һәр вакыт сабыр була белсәк, тынычлана җанда. Эх, шуны белсәк. Сыкрана җан, әрни, нашар гамәл кылсак, сабыр итеп көттә, көттә бездән тәүбә. Коръән, намаз укып, иманга без килсәк, Аллаһка ялварып, аны зикер итсәк, тынычлана җанда. Эх, шуны без белсәк. Бәхет, бәхет дибез, без бәхет эзлибез, таба алмый бәхетне аптырап йөрибез. Ә уйлап карасаң, бәхет ул күп төрле. Без бәхет эзләп тә бәхетле түгелме? Бәхетсез кешеләр эзләми бер нидә, бәхетсез мин диеп утыра гел идә. Бәхетле кешеләр гел нидер эзлиләр, бәхетле икәнен үзләре сизмиләр. Бәхет ул эзләнү, бәхет ул ашкыну, бәхет ул үзеңне бәхетле дип тою. Бәхет, бәхет дибез, без бәхет эзлибез. Шигырьләрне Татарстанның халык артистлары Луара Шакирҗан һәм Люция Хәмитова укыды. Рәхмәт сезгә. Бәйрәм кичәсен Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев дәвам итә.
Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгдиев. Әлфия ханымның күп кенә шигырьләренә җырларда яд ителгән. Алар музыкант, композитор Рафина Цәләх белән бергәләп шактый җыр яд иткәннәр. Хәзер яңа гына табадан төшкән җыр тәкъдим итәбез. Әнием киңәшләре. Баянда Рафина Цәләхов, җырны популяр җырчы Сиринә Зәйнетдинова. Сердаш, табалын иман дейпташ, бар нәрсені ортаклашып, әнидән сұрым кинеш. Ин зұр үләк минем әшін, әнием кинешләрі яқты кинеш. Шәгем өшін, юғаным тіндәшләрі, иң зұр бүләк менім өшін, әнием кіңәшләрі, яқты күлә. Шәгем өшін, юғаным тіндәшләрі. Әшләрін бирә, басылатқан сүйіп кінә. Яшә балам син, қадырын біліп кінә. Иң зұр бүләк менім үшін, әнием кіңәшләрі. Яқты килә шәгем өшін, юғаның тіңдәшләрі. Иң зұр бүләк менім өшін, әнием кіңәшләрі. Яқты килә шәгем өшін, юғаның тіңдәшләрі. Ғымірлік мирас миңа, мен езігі тілек тілеп, жыр-жырғы мәнім сиңа. Иң зұр бәхет менім үшін, әнием кіңәшләрі. Яқты килә шәгім үшін, юғаның тіңдәшләрі. Иң зұр бүләк менім үшін, әнием кіңәшләрі. Яқты килә шәгім үшін, юғаның тіңдәшләрі. Яқты килә шәгім үшін, юғаның тіңдәшләрі. Яшы ясаң иде тормышында.
ялған, ялғышларға Зәйнетдинова. Яшәү еме дигән җыр яңгырады. Гүлнур Айзатулова сүзләре һәм кие. Хәзер сәхнәгә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан Республикасының Язучылар берлеге әгъзасы, шагыйр, әдәбият галиме Равил Рахманине чакырабыз. Рәхим итегез. Мин әтәй белән моннан 10 еллар элек Мәскәүдә Татарстанда килгәндә эшләгәндә танышкан идем. Иң кызығы шуңыз болды, ол яқташ болып шықты, күрші Суксу қызы. Оғына да түгіл, біздің ауынның Фердусінің халал депеті болып шықты. Шулай тіріп, біздің ауынның келіні болып шықты, қысқасы. Ол вақытта әртеге 20 ләп шығырын берген едімді, оқып шығып, үзімше кеңештер де берген едімді. Лекен келіні біз ғадәттен тұш оңған болып шықты. 5-6 жылда өтпегендер, езден артық шығыр, бір китаптық шығыр язып, ақшасында қойандар тауып, біздің қолға китабында тұттырды. Міне Толымбай келіндері шулай бұлай екен, деп ойлап тұрдым мен. Міне ең сендірген нәрсе шыл болды. Бүгінгі материал дүнияда, заманда, шушы шығыретке ғашық болып, шушы жолында дәвам етуі әртеянің. Бұл тілесе кім болдыра алмай бұл үшіні. Мұның үшін шығырият жүнінің бік нық кіріп отыруы керек көресің енді, бік нық ішкәлік керек. Міне шушы сайпаты ішігіне де әрте алдында баш ерге мүмкін, деп өлемін. Екіншіден, тағын нәрсе сендірді әртеянің тұрышылығы, өз мақсаттылығы, өз мақсатшанлығы. Тек үшін спортсменнар, спортшылар керек. Өзінің қойған мақсатына мен әшілай ершіп қорағаға бек сирек кішінің әне болдырала. Анары тағын нәрсе сендіре китапны қорағаға мұнда рух бүтінлігі, тема бүтінлігі. Мұнда туған яқта бар, мәғәббәт те бар, қысқасы дин де, қибыласы да дұрыс. Мен әшіші рух бүтінлігі, рух кәмиллігі бар. Мен әшіші ауыл баласының шіші бүтінлікіне жоғалтмайша, оқушыларына да іліктеп жеткізе алуы иске зор кеш бу. Әлбәттә, әлфияның дә бүтән яктан да теге килгән югары санға дәрәҗәсендәге шигырьләрдә генә тора дип әйтәсем килмәй минем. Әл эшлисе дә эшлисе, ләкин аның иҗатының башы бар. Сәнгатьнең азагы аның бер вакытта да юк. Зуррак үскән саен, югарырак күтәрелгән саен, аңа авторга авыррак, аңа каршылыклар көбәя бара. Шуңа күрә Әлфия дә теге җиңелгенә ул теге бер китап чыгару, ике китап чыгару ниндер даңга ирешү генә түгел ул. Ул зур җаваплылык исти үзеңә. Укучы алдында да гомумән. Шуңа күрә Әлфиягә алга таба да шундый эзләнүен дәвам итсен иде, һәм шушы каршылыклардан куркып калмасын иде. Инде зур эшләрне эшләгән ул. Минемчә, Фирдүскә дә рәхмәт, аны аңлый белгән, чөнки язучы автор кеше белән бергә тормыш алып бару шулай ук җиңел түгелдер дип уйлыйм мин. Кыскасы, әлфиягә зур уңышлар телим, төзенлек телим, алга таба бәхет телим. Әле инде әлиф хәрефеннән башланганга синең исемең, динем, телем дип януыңны җырларыңдан күрәм мин синең. Син бит минем иң яраткан кешем, күрше апамның тәүге җимеше, игелекләр белән тулы синең йөрәгеңнең һәрбер тибеше. Зур қалаға кетіп юғалмадың, юлың туры иман юлында. Хисләреңне салдың шигіріңе, хәм китабың бүгін қолыңда.
балаларын туган телне белә, өйрәтәсен дингә, дугага, һич югалмас телем шундый тырыш, Әлфияләр күбрәк булганда. Бу шигыр Әлфия ханымның күршесе, танылган шагыйрә Динә Камалетдинованыкы. Хәзер без менә шушы шигыр багышланган шагыйрәне Әлфия Шәмсетдинованың үзен сәхнәгә чакырабыз. Рахматуллахи ва баракатухум. Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачылар, туганнарым, дусларым, классташларым, авылдашларым. Мин сезгә үземнең Мәскәү өлкәсендә, Шелково шәһәрендә татарлардан кайнар сәламнәремне китердем Мәскәү өлкәсе татарларына. Һәм бүген менә шушы Казанның нәг уртасындагы мәртәбәле залларның берсендә минем дусларым ярдәмендә конгресс, бөтен дөнья конгресс, татар конгрессы ярдәмендә шушы минем китабымны тәкъдир итү кичәсе үткәрелүе белән мин үземне әлбәттә бик бәхетле итеп хис итәм. Мин гомумән дә бик бәхетле кеше, мин үземне бәхетле кеше дип һәр вакытта да әйтәм. Илхам килгән шундый чагым иде, шигыр яздым бердә туктамый. Яратам мин андый мизгелләрне, язам төннәр буе йокламый. Мин шагыйр дә, язучы да түгел, камил түгел бәлки шигырем дә. Дөрес итеп шигыр язар өчен җитеп бетми минем белемем дә. Шагыйрларның шигырләрен укып, җан рәхәте алам күңелгә. Омтыламын дөнья кешелекнең бөтен матурлыгын күрергә. Менә шушы шигырь юлларында әйткәнчә, үземне мин шагыйрә дип тә санамыйм. Ләкин дулкын бик бәхетле минутларымда да, кыенчле минутларымда да, шулай илхамнар килгән минутларымда да мин кулыма каләм алып шигырьләр язарга бик яратам. Ул минем инде яраткан шигелем. Беренче итеп миңа менә бу китапны бер учка сыя дөнья дип аталган беренче тәүге китабымны чыгарырга Динапа Камалтинова әйткән иде. Аннан соң инде Равил абый Рахмани бик каты ярдәм бирде. Ул минем белән 2 сәгать эчендә мин институтны укып бетереп чыккан кебек булдым. Нәен шул кадәр ул миңа аңлатты, белмим. Мин шуннан соң бик каты язган шигырьләрем үземә дәшли башлады. Шуңа күрә инде вот дусларым да, туганнарым да сорагач, менә шушы китабым дөньяга килде минем. Мин туган якларыма, Казаныма һәр вакытта да дулкынланып, канатланып кайтам. Бөтен дөнья татар конгрессына иксез-чиксез рәхмәтләрем. Бөтен дөнья татар конгрессы рәисе, менә шу Казан милли мәдәният үзәгенең директоры Ринат Зиннурулы Закировка, һәм дә бу кичәне оештыручы барча дусларыма иксез-чиксез рәхмәтләрем. Һәм без төрле җирдә таралышып яшәгән татарлар, менә шушы бөтен дөнья татар конгрессы ярдәмендә бер-беребезне белеп, бер-беребезнең тормышларын күреп, зәңгәр экраннардан халкым минемне дә караганда да барсында ничек бергә бердәм булып татарыбыз, Татарстаныбыз безгә һәр вакытта да ярдәмгә килә. Менә миңа да шулай ярдәм бирде бит инде шулай үткәрергә. Безне онытмыйлар, читтә яшәсәк тә без сезнең белән, барыгыз белән дә бергә, Татарстаныбыз безгә терәк. Рәхмәт барсы өчен дә. Рәхмәт, рәхмәт Әлфия. Рәхмәт сезгә. Мин сезгә чыгарганны көтмисем. Менә Әлфия ханымның тормыш иптәше Фирдүс әфәнде. Әлфия Шәмсетдинова. Әлфиянең дини темаларга язылган шигырьләре күңел түренә үтеп керә. Ул үзе дә намазга баскан кеше, һәм ул бу тема аның өчен бик якын. Мәскәү өлкәсе, Мәскәү шәһәрендә булган төрле чараларда ул бик актив катнаша. Һәм аның менә шигырьләр китабында беренче бүлек булай дип башланып китә. Аллаһыдан куркып яшәр өчен сөю кирәк аны иң элек.
Бала чактан шуны белсе кеше гомер буе күрер игелек дип язып яза ул китабында. Һәм менә бүгенге дини теманы дәвам итеп сәхнәгә Кәүсәрия фольклор ансамблен чакырабыз. Ансамблен сәнгать җитәкчесе Захида Зайнетдинова. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Захида Зайнуллина. Әбиемнән үгет нәсихәт. Мәхсүмә әбиемнең якты истәлегенә багышлана. Намуслы бул, балам. Бу дөньяда кешеләргә булсын җылы сүзең. Авырлыклар килсә, көтмәгәндә сабыр булсын. Кирәк чакта түзем. Эшләгәнең кеше өчен булса, өйрәнәсең эшне үзең өчен. Әбиемнең әйткән шул сүзләрен оныкларга әйтәм бүген. Хезмәтеңнән игелек күрерсең. Хәләл булсын эшең файдада. Мәрхәмәтле булып яшә балам. Кунак кына без бу дөньяда. Зыялы бул. Гади бул син балам. Ачык чырай булсын йөзеңдә. Саклый белсин бер үк кеше серен. Туры, гадел булсын сүзеңдә. Кешеләргә бирсин киңәшеңне, олыларның сүзен бәяләп.
кешеләрне каргый күрмә, юкса тучар булырсың син бәләгә. Бер кайшан син, бер кемгә рәнҗемә. Рәнҗетсәләр дә үзеңне кичер. Бер Аллаһтан курык, аңа таян, ул һичшиксез ярдәмен бирер. Рәхмәтләр җый балам бу дөньяда, бер рәхмәтең мең бәләгә дәва. Җәннәтләрдә булыр синең урының, Аллаһдан булмас сиңа дәва. Кайбер кеше тәкъдиренә ышанмый, үзен алмый, очраклы рәвештә генә берни дә була алмый. Үткәргән һәр бер көнеңнән гыйбрәт алырга кирәк, гыйбрәтләнеп яшәүчеләр нигәдер була сирәк. Мин дә менә кайтып киләм гомер юлларын урап, хак бая куярга телим үткәннәремне уйлап. Дөрес үткәрдем икән гомерымны, көнемне, бар нәрсәгә ачып киләм мин дә бүген күземне. Хак Тәгалә, гафу ит син барлык гөнаһларымны, туры юлымнан алып бар, арттыр син иманымны. Ике дөнья рәхәтен бир, тамукларыңда яндырма, рәхмәтеңнән, ярдәмеңнән бер мизгелгә дә калдырма. Туган йортта ялгыз әни, туган йортта ялгыз яши әни. Салкын карап булмый сүзенә, ятсам үз түшәмем күз алдымда, диварым да якын күземә. Борчылмагыз ди ул балаларым, борчылмагыз минем өчен дә. Сезнең тормыш кына җайлы булсын, мин яшәрмен бәхет эчендә. Әйдә әни, алып китик дибез, бармый әни беребезгә дә. Миңа рәхәт үз өемдә ди ул, тора алмыйм берегездә дә. Аналарның изге теләге бу, изге булса да бит әрнүле. Ана баласын, бала анасын аңлап яши гомер гомере. Китми алар туган туфрагыннан, шит ят җиргә нигә китсен соң? Туфрагыбыз да безне бит менә үзенә тарта, дуслар, нишлисең? Борчылмагыз диләр бар аналар, борчылмагыз безнең эчендә. Сау сәләмәт кенә булыгыз сез, тату итеп тормыш итегез. Ил дөньялар һәр чак тыныч булса, без яшәрбез бәхет эчендә. Бер сүз җитә, бер елмаю, бер-береңне кадерләргә. Хөрмәт белән яшәп җирдә, иман артсын калыпләрдә. Иман арса калыплардә, шатлык туар йөрәкләрдә. Иң югары дәрәҗәне сабырлыкны тыяр бәндә. Сабырлыкны тыйган бәндә разый булып булганына, изге теләктә, дугада рәхәт яшәр бу дөньяда. Матур үткәр тормыш юлы, табар күңел тынычлыгы. Иксез, чиксез шөкер ана. Менә бәхет. Машаллах! Шигырьләрне Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Халиса Исмагыйлова һәм артист Раил Мөхетдинов укыды. Бәйрәм кичәсен Татарстанның халык артисты Фердинат Фәтхи дәвам итә. Yalvız ayın bulmaydı da
Мөхәррире, Казан дәүләт университеты доценты, язучы Халиса Ширмәнне чакырабыз. Рәхим итегез.
Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәйрле кич, хөрмәтле шигърият сөючеләр. Бүген менә шул кадәр истәлекле вакыйга. Мин татар әдәбиятының гомумән язмышы турында да уйлап утырдым әле. Безнең бит татар әдәбияты шул кадәр бай, шул кадәр үзенчәлекле. Без Кылгалидән алып бүгенге көнгә кадәр ни кадәр шагыйрьләрне һәм язучыларны беләбез. Без аларны үзебезнең кадерле бер сандыгыбызда саклаган яткәрләр кебек итеп күз алдына китерәбез. Һәм менә шушы сандыгыбызга бүген тагын бер истәлекле, кыйммәтле яткәр өстәлде. Бер учка сыя дөнья дип атала торган яткәр. Һәм менә мөхәррирлек эше турында, редакцияләү турында. Бу бик авыр эш икәнлеге турында мин инде сөйләп тормыйм. Ул бит кеше эшен төзәтү дигән сүз. Гади эш кенә түгел, ул шигырьләрне төзәтү һәм гомумән мөмкинме бу? Бер яктан караганда миңа ошамаган әйбер икенче кешегә бик тә ошарга мөмкин. Һәм ничек итеп алтын урталыкны табарга соң? Менә бу бик авыр сорау һәм аны үзе кайчан да булса, үз гомерендә бер тапкыр кеше эшен төзәтеп караганны инде һәрхәлдә белә. Һәм менә миңа бу яктан караганда, мин чынлап та бу эшне бик авыр дип хис итә идем, күз алдына китерә идем, һәм бер кашан да ризалашканым юк иде. Әлфия ханымның шигырьләренә кадәр. Ничектер алар минем күңелемне яулап алдылар инде. Шигърият илендә менә төрле шагыйрьләр бар. Кайберләре аларның шилтәр үрәләр. Бизәкле, матур, шундый үрфиядәй, искиткеч гаҗәп сүзләр тезмәсен кулланып шигырь язалар. Бар гади итеп, үзебезчә туп-туры бәреп әйтә торганнар. Мин Әлфия ханымның шигъриятын менә шу икенче рәткә кертер идем. Анда ниндидер кешегә аңлашылмаган мәгънәләр эзләп утырырга кирәкми дә. Ул сиңа күрсәтә, әйтә, менә шулай эшләде. Һәм аның сүзенә иярәбез, һәм аның сүзләрен кабул итеп ала алабыз. Менә миңа кадәр шигырь сөйләделәр һәм зал гөрләтеп кул чапты. Юкка гына түгел бит ул. Чынлап та, әгәр кеше үзенең сүзе белән үз артыннан иярте ала икән, димәк ул китабын инде юкка гына чыгармаган дигән сүз. Һәм тагын әле мин шуны әйтер идем. Менә китапның исеме дә бик үзенчәлекле. Бу исемне Әлфия ханым үзе уйлап тапты. Бер учка сыя дөнья дип атала. Чынлап та, дөнья бит ул шул кадәр зур кебек тоела. Ләкин икенче яктан карасаң, шул дөньяны без үзебезнең кечкенә генә күңелебездә, кечкенә генә йөрәгебездә йөртә алабыз. Без аны шуңа сыйдыра алабыз. Бер учка, бер йөрәккә, бер күңелгә сыйган дөнья ул безнең барыбызның да күңелләренә сыя ала. Шуңа күрә мин, Әлфия ханым, сезгә киләчәктә дә зур уңышлар телим. Бу китап әле соңгысы булмасын. Алга таба күп итеп китаплар чыгарырга язсын. Һәм әлбәттә инде, әлбәттә без барыбыз да өйрәнчекләр, без барыбыз да өйрәнәбез. Киләчәктә сезгә тагын да зур биеклекләр телим. Рәхмәт. Син бәхетем минем, мәхәббәтем, һәм иң якын кешем җирдә син. Әлфия ханымның шигырьләре җылы, якты, тормышчан. Шагыйрә үзенең эчке кичерешләрен бирә алырлык үтемле сүзләр таба белә, чөнки ул бәхетле хатын-кыз. Аның күпчелек шигырьләрендә мин бәхетле дигән фикер ярылып ята. Тигез гаиләдә алар 5 кыз үскәннәр. Бүгенге көндә дә әниләре исән-сау. Кызларының бәхетенә сөенеп, Буа районның иске суқсы олында яшәп ята. Әниләрен бер дә ялгыз калдырмый кызлар, кияүләре дә, кызлары да һәр даим ярдәм итеп торалар. Бу яшьтә әниең булу, әлбәттә инде, олы бәхет. Ире Фирдус белән менә 37 ел бергә. Аларның 3 баласы, 4 ынығы бар. Шагыйрәнең барлык мәхәббәт шигырьләре дә сөйгән яры Фирдускә багышланган. Сөюутларында янам күптән, Төшләремдә сине кочып үбәм. Уянам да йөрәк ярсып тибә, Һәр төн шулай сине төштә күрәм. Һәр көн синең эзләреңнән йөреп, Һәр минутым сине уйлап уза, Һәр мизгелем синең белән бергә, Башка берни борчымыйла үзгә. Сине ничек итеп ынтырга?
синнән башка ничек яшәргә соң? Бәлки, сине генә сөям диеп яшермичә сиңа дәшәргә соң? Бәлки, син дә мине сөясеңдер, төшләреңдә мине күрәсеңдер. Бәлки, син дә өзлеп яратасың да, яратам дип әйтми түзәсеңдер. Хисләребез бергә кушылсалар, кояшлы көн кебек балкып янар, иң саф, назлы, дәүге мәхәббәтнең чәшкәләре булып янар алар. Мин яратам дип әйтсәң миңа, яратам дип әйтер идем сиңа. Сихри тынлыкта тик кышлар җыры, тыныч аланның шыңлый чишмәсе шык, бөртекләре җемелде җирдә, кояшлы язның матур иртәсе. Ә менә каен ул безнең каен, яшел шуклары җилферди җилдә, сихри тынлыкта тыныч аланда ул безне көтә, көтә ул көндә. Сөеклем, бәгърем, минем гүзәлем, назлы сүзләрне күпме ишетте. Тәүге сөюнең, тәүге хисләрнең каеннан башка юктыр шаһиде. Чишмә сулары юар эзләрне, ак каен саклар безнең серләрне. Тик еллар узып, хәтер юмасын безнең сөюне, тәүге хисләрне. Син янымда дөнья ямьле, матур, яңгырда да, салкын җилдә дә. Рәхмәт сиңа, кадер хөрмәтеңә, бар авырлык синең җилкәдә. Рәхмәт сиңа, мине иркәләгән, назлап сигән кулларың өчен, гомер юлларымда таянышым. Рәхмәт кызым, улларым өчен, юлларымда шыратмасам сине, башка булыр иде дөньямда. Рәхмәт сиңа, мәхәббәтем минем, яшәгәнгә син бу дөньяда. Ышанмадым синең сүзләреңә, сөйгән ярым, сине ташладым. Эшкерсез һәм керсез күңелемне яралады кеше хатлары. Мәрхәмәтсез берәү бәхетемә хөсетләнеп безне айырды. Көнчелек хисләре уятып ул кеше язмышына кагылды. Айырылдык төрле якларга, мин ышандым гайбәт хатларга. Хәзер инде кемне якларга, гаеплене ничек якларга? Һәр кешенең Аллаһ үзе биргән тәкъдиренә язган бәхете, кеше бәхетеннән көннәшмәгез, көнчеләрнең булмас рәхәте. Синнән башка мин түгел, яраланган бер кош тик, бер ничек тә туя алмыйм шикле, ямьсез уйга бик. Вакыт-вакыт курка калам, әллә инде тилерәм, бер туктаусыз уйлар бер шей, йоклый алмый тилмерәм. Сабырлыгың өчен сиңа рәхмәтем шиксез, иркәм. Көнләшү ширен дәвалау, бигрәкләр авыр икән. Нигә болай килеп чыкты әле, теләдеме язмыш сынарга? Кем гаепле? Син мәллә минме? Еллар үткәч, кемнән сорарга? Аңлар өчен шуны тәвәккәлләп килдем менә синең каршыңа. Күзләреңдә күрдем сагышыңны. Мин аңладым иркәм, барсында. Ялгышларны булмый төзәтеп дип җиңел анса әйтеп ташлавы, ялгышларны гафу итмәгәннәр ташка бәрә аннан башларны. Гаеп атта да бар, тәртәдә дә, гыйбрәт өчен барча мәкәлләр. Бәлки, мин үзем дә гаепледер,
үткән инде, үткән ул мәлләр. Сине сагынып яшим бу дөньяда, нишек итеп сине аңлатыйм? Ойлар үтте, хәзер мин үзем дә хыянәтне һич тә аңламыйм. Авыр булгандыр ла хыянәтем, язмыштанмы? Әле ялгыштан җавап таба алмыйм бу сорауларга, мин бүген дә әле саташам. Син акыллы, мәрхәмәтле кеше, онот инде онот барсын да. Синнән башка яшәү, яшәү түгел, беләсең бит инде ансын да. Мин оныттым инде сине дисең, нигә үз-үзеңне алдыйсың? Мин үтенеп сорыйм, аңла шуны. Син дә минсез яши алмыйсың. Мәхәббәт шигырьләрен Татарстанның халык артисты Венера Шакирова һәм Татарстанның атказанган артисты Фәнис Җиһанша укыды. Рәхмәт сезгә. Бәйрәм кичәсен Татарстанның атказанган артисты Үвәйс Бәйрәмов дәвам итә. Халык киләренә тизмә.
Мұқалип сүзәрін язылған жүрі сағындыры туғаны атты. Татарстанның атқызаған артисті Уәйіс Бәйрамов. Сені шулай яратқаным үшін өз-өзімді дерге бітірем. Хата әзілем сенің сөзлеріңнен, ғайып әзілем сенің өзіңнен. Қой уақытта, қой шан, қой арада сенің шулай ғашық болдымсын. Неге менің жаным, көңілімні шулай бектез билеп алдыңсын. Қарап тұрғанда да, ғәдей күші, матурлық тайып бейт өзіңді. Тек нендедір ішкі бір сифатың тартып тұра мені өзіңе. Менің үшін әлі сен табышмақ, жауап таба алмай мен хаман. Яратуларым да қойшақ дару, қойшақ ағу көбік бек яман. Ол назлы бір шешек сыман. Ұшырашсақ башын ие. Еріндері розы гілі. Көзілері қора шие. Ертенгі шық көбік шиста. Андылар юқтыр сана. Көктегі ақ бұлытлар да Гілмаялардыр ана. Үнімде де, түшімде де Қиялланан мұхама. Мен бәхетлі ол яратса,
яратмаса, хай яман. Беләсеңме, минем сиңа булган сөюемнең ташып тулганын, шигъри юллар белән язам сиңа күңелемдә барын булганын. Исеңдәме, мин сораган идем, яратасыңмы дип, шаярып. Хисләремне аңламыйсыңмы дип, карап куйган идең шаккатып. Гомер кызларымдә сине аңлап, яратуың тыйып яшимен. Син аз сүзле, тыйнак булгангамы, яратам дип һаман дәшмисең. Бер карыйсың, шундый ягымлы син. Кай вакытта кырыс, усал. Шуңа күрә яратам мине син. Серле табышмагын минем син. Бер минутта синсез тора алмыйм. Шул кадерле сине сагынам. Синең күзләреңә бер карасам, эреп китәм, бетәм, югалам. Ярый әле тормыш юлларында язмыш үзе безне таныштырган. Икебезне пар канат итеп, Ходай үзе безне кавыштырган. Сәхнәдә яш артистлар Ришат Ахмадуллин һәм Зөлфия Шәмсуарова. Хәзер сүзне шушы кичәне оештыручы Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм аның рәис урынбасары Марыз Рифкат улы Тукаевка бирәсе килә. Рәхим итегез. Мөхтәрәм җәмәгать, булганнан бар да була дип нәкъ менә Әлфия ханым кебекләргә әйтә торганнардыр инде. Әлфия ханым яхшы тормыш иптәше. Алар Фирдус абый белән үрнәк татар гаиләсе корганнар. Әлфия ханым яхшы әни. Туган телебезне, ана телебезне белгән, читтә яшәсәләр дә гореф-гадәтләребезне онытмаган, мәдәниятебезне белгән балалар үстергәннәр. Әлфия ханым яхшы дәвани, менә дигән оныклар тәрбияле бүгенге көндә. Алай гына да түгел, Әлфия ханым өендә ябылып ятмый. Ул бик актив җәмәгать эшлеклесе. Шолково шәһәре җирле татар милли мәдәни мөхтәриятының, шулай ук Мәскәү өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мөхтәриятының иң актив әгъзаларыннан берсе. Шолково шәһәрендәге, Мәскәү өлкәсендәге, хәтта Мәскәү шәһәрендәге бер генә татар чарасы да аның катнашыннан башка узмый. Һәм инде килеп, менә аның иҗаты белән танышабыз бүген. Әлфия ханым, сезгә бик зур рәхмәт. Шулай читтә яшәп тә милләтебезне берләштерү юнәлешендә, бергә туплау эшендә актив эш алып барганыгыз өчен. Шуны истә тотып, бүген без сезгә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының рәхмәт хатын тапшырабыз. Мөхтәрәм Шәмсетдинова Әлфия Тәүфик кызы, милләтебез алдындагы олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты сезгә зур рәхмәтен белдерә һәм киләчәктә дә уңышларга ирешерсез дип ышана. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Зиннурлы Закиров. Әлфия ханым, сезнең гаиләгез бик зур. Алай гына да түгел, сез Мәскәү өлкәсенә, Шелково шәһәренә һәм Мәскәү шәһәренә килгән һәр татарны үзегездә кунак итәргә тырышасыз. Бик зур рәхмәт сезгә шуның өчен, шундый киң күңелле булганыгыз өчен. Һәм менә шушы гаиләгез белән, килгән кунаклар белән шөкердәшеп чәй ишәр өчен сезгә кичкенә генә бүләк. Иҗат чишмәгез мәңге саетмасын. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Хәзер бәйрәм кичәсен дәвам итә Татарстанның атказанган артисты Гөлшат Иманиева.
Синең серләреңне, серләреңне җилләр генә белә. Син җилләрдән сыра хәлләреңне, сәлем юлла җилләрләр генә. Берсем барып җитәр микән? Агым суга салсам сагышымны, сагышларым агып китәр микән? Жалма жалма,
Татарстанның атказанган артистлары Гөлшат Имамиева һәм Наил Сәгъдиев. Хәзер сәхнәгә шагыйраны котларга Бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче татар гаиләсе фондының башкарма директоры Миләүшә Хафиз кызы Гайфуллинаны чакырам. Рәхим итегез. Язы булса, язы менгәмле яз. Кызы булса, кызы алтын кыз. Ирин чите белә елмайса да, нурлыяла җирне хатын кыз. Ә мондый шигырьләр язучы хатын кыз җирне нурлап кына калмый, безнең күңелебезне күкләргә аштыра. Дөньяда матурлык, Михрбан шәфкат, иман, кешелеклелек, гаилә бәхете бар икәнен без бүген тыңлап, белеп утырдык. Ул 15 яшендә Мәскәүгә барып, Мәскәү татарлары арасында хөрмәт казанып, гаиләсен булдырып, ирен хөрмәт итеп, балаларын татар теленә, татар милләтенә, динебезгә хөрмәт белән тәрбияләгән ханым ул минем дустым Әлфия. Әлфия, мин сиңа саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлык телим. Иҗатың мул булсын. Синең яныңда, синең иҗатыңны, синең күңелеңне нурландырып, сине шигырьләр язарга канатландырып торучы тормыш иптәшең белән тигез гомер итегез. Бәхетле булыгыз. Әлфия кеше белән уртак тел таба белә, дусларны таба белә һәм ул әйткән сүзендә тора белә. Моның шулай икән инде без менән ничә еллар конгресста эшләп, шуңа инандык. Әлбәттә, аның Мәскәүдә дә дуслары күп. Бүген Әлфияны котларга алар да килгәннәр, ләкин Мәскәүләрне сәхнәгә чакырганчы минем бер котлауны укып китәсем килә. Хөрмәтле Әлфия ханым, сезне зур уңыш белән тәбрик итәбез. Бу уңышның сәбәбе шигырьләр китабының чыгуы. Мәскәү өлкәсендә сез актив җәмәгать эшлеклесе. Кешеләр белән аралашып, күргәннәрне, белгәннәрне матур һәм шигырь итеп яза белү ул талант бар дигән сүз. Әлфия ханым, алдагы тормышта да иҗади уңышлар һәм тагын да үсешләр теләп калабыз. Мәскәүдә көтәбез. Ихтирам белән, Мәскәү өлкәсе татар милли мәдәни автономиясе рәисе Фәрит Мөхтәсәров дигән. Ә хәзер сүзне мәскәүлеләргә бирәбез. Шатлык ансамбле, ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Зәмзәмия Сәхәбетдинова. Рәхим итегез, кызлар. Шатлык аңы, ирексез яр, бәлки шатлык төркеме, шатлык.
яратам. Нишек әбиемне яратам, мин сезгә сөйләп бирәм. Кенәфигә утыртам да, яратам аны, сигәм. Кенәфидә утырырга вакытым юк кызым ди. Менә шулай көне буе, гөл эшли дә ул, эшли. Әбием минем якыным, син иң кадерле кешем. Тиздән мин үсеп җитермен, бетер синең бар эшен. Миңа инде 11 яшь әби, күп калмады көтергә. Бераз генә ял итеп алда син, әкият укык бергә. Аннан сиңа җырлар җырлыйм, җыр яратасың беләм. Чәчәкләрнең иң матурын мин сиңа өзеп бирәм. Мәскәүдән килделәр, махсус килделәр. Сәнгә җитәкчеләре Зәмзәмия ханым Сахабетдинова, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шундый милли рухлы балалар тәрбияләгән өчен. Исән сау булыгыз. Әйбәт кенә кайтып җитегез. Хәйрле кич, кадерле дуслар. Мәскәү башкаласыннан ялкынлы сезгә сәламнәр тапшырабыз. Беренче яңгыраган җырыбызның сүзләрен язды Әлфия Шәмсетдинова. Шатлыкның дусты, минем дустым, күптән без аның белән дус, гаиләләрендә булабыз. Алла Тәгалә исәнлек бирсен, озын гомер бирсен, бәхет, гаилә бәхете бирсен. Менә шуны теләп калабыз. Икенче җырыбыз безнең татар халык җыры Ай җаны, вай җаны. Сезгә уңышлар телим. Шатлык ансамбленнән, үземнән. Исән булыгыз. Рәхмәт, Әлфия ханым, сәхнәгә менегез әле монда. Үзегез менегез сәхнәгә. Әлфия ханым, рәхмәт сезгә, кызлар. Кадерле тамашачылар, туганнарым, дусларым, классташларым. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, мине хөрмәт итеп. Алдагы тормышта да бергә-бергә яшәргә язсын. Үзебезнең туган телебезне, динебезне, татарлыгыбызны яратып, милләтебезне күтәреп яшәргә язсын барыбызга да. Һәрбер кеше үзенең милләте өчен нинди булса да берәр эш эшләсә, без булдырырбыз, Алла бирсә. Әлфия ханым, менә монда рәхим итегез әле, юк, менә монда утырырга. Хәзер сезгә бирәсе чәчәкләрен бирерләр, кызлар чәчәкләр тотып утыралар. Менә хәзер иң шундый кулай вакыт чәчәкләрне бирергә. Ә безнең бәйрәм
программасын дәвам итә Рафаэль һәм Динә Латыповлар. Хәерле кич дустар, саламатсыз. Әйдәгез яңадан башлыйк әле музыканы. Музыканы яңадан башлыйк. Әндергеле. Без Әлфия үзенең чәчәкләрен алганда үзе безнең тоже аңарга булган хөрмәтебезне әйтеп үтәсебез килә. Әлфия, бүген бик тә шатлыклы көн, шатлыклы вакыйга. Без дә бик дулкынланып килдек бу кичәгә, чөнки сез бүген иң көчле укны кулыгыздан аттыгыз. Ник димәктә, бүген сез аның мәргәне, ә каләм ул иң көчле ук. Бүген дулкынланды килгәндә, дулкынланмый да мөмкин түгел, чөнки безнең, һәр беребезнең әйтергә теләгән хис-кичерешләрен, мәхәббәтне дә, еллар аша күңел түрендә йөрткән үзебезгә генә булган серне дә, әтиәнигә карата ихтирамны да, туган илгә булган яратуны да, телгә булган мәхәббәтне дә бер учка сыйдыргансыз да, безнең исемнән бар җиһанга тәкъдим иткәнсез. Зур рәхмәт сезгә. Шулай булгач, хөрмәтле шигърият сөючеләр, бүген шин мәгънәсендә без шигърият иленә сәхифә кылдык, ә сез бүген аның хан бикәсе. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Бүгенләр сезгә булган ихтирам турында сөйли Әлфия безнең без бравы килиннәре аның белән. Әйе, килиндәшләр, тылымбай килиннәре. Шулай булгач, бу җырыбызны сезгә һәм бүгенге кичәнең кунакларына багышлыйбыз. Зур рәхмәт, Әлфия. Фирдус, сезгә дә зур рәхмәт. Киттек. Парадым нигә? Партаюк мин гашыкмын, гашык үзеңә. Шалар бер сәдән, үзің бір сиен,
шатлык җитсә дә. Татарстанның атказан артистлары Рафаил һәм Дина Латыповлар, һәм Әлфия Шәмсетдинова. Зур рәхмәт. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Гөрләнең урыныбыз бар. Шулаймы бу алар? Рәхмәт, Әлфия. Рәхмәт. Бер дөсмәне кезгә дә. Янәшәдә дус, туганнар булсын, хуш килерләй безнең күңелгә, Аллаһ безне рәхмәт рәхименнән айырмасын гомер гомергә. Йөрәкләрдә шатлык хисе туа, бәйрәмнәрдә бергә булганда. Зур саваптыр бер-беребез белән аралашу күңел тулганда. Аллаһ безгә бәхет, саулык бирсен, игелеген бирсен һәр көннең. Бәйрәмнәрнең матур хатирәсе истәлеккә калсын һәр кемнең. Яхты көннәр тусын киләчәктә, тыныч тормыш булсын һәр җирдә. Иң мөһиме кадер, хөрмәт белән насыйп булсын җирдә яшәргә. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге кичә без ахырына якынлашты. Ә без Әлфия ханымга киләчәктә дә яңадан-яңа шигырьләр иҗат итүен һәм ул шигырьләр белән шигырь яратучыларны сөендерүен телибез. Ә сезгә игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт әйтәм. Барыгызга да рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт сезгә.